Буранда. Фирүзә Жамалетдинова хикәясе. Мин бу авыл аша көндез үтеп китәргә тиеш идем. Соңарганымны сизми дә калганмын. Болай да кыска көн кичкә авышып килә. Җәяүле буран йөгерә-йөгерә аяк эзләрен күмә. Сукмакларны тигезли. Бөтерелеп уйнап китә дә ак багана булып күккә үрелә. Син аңа терәк булып багана үзәгендә басып торасың. Тын алыр өчен бияләең белән авыз борыныңны томалыйсың. Ул һаман нәзек кенә итеп борын өчен чиметә, маңгайны ялый. Мондый да юлга чыкмыйлар. Әнә Хатимә карчыкка кердә кун. Юлчыларны көтеп тора ул, диде миңа кое янындагы улактан атына су эчереп торучы иске фуфайкалы агай. Йортын мусафирлар коесының суын атлар ярата. Шул мәлдә кар бизәкле ярым туң тәрәзәдән ак яулыклы карчык күренде. Ул кер дигән кебегрәк ишарә ясады. Мин йортка үттем. Мәше көне буе келәм торнады. Бөтен юнын йолкып бетерде. Димәк, буран тиз генә басылмаячак. Әйдә, ус. Итекләреңне тота кер. Аның йөзе кырыс иде. Күзләре карчыганыкына охшап торсалар да, аларда ниндидер бер нур уйнаклый. Шул нурга ияреп булса кирәк, көрткә чумган итекләремне эләктереп, мин өйгә атладым. Син беренчесе һәм син соңгысы түгелсең, диде карчык. Кунаклар урыны әнә тегендә, алгы якта. Аллага шөкер, өем иркен. Үт әйдә, үт. Карчыкны ялгыз яши дип белгәнгәме, монда тагын кемнедер күрермен дип уйламаган идем. Шуңа да күз алдымда пәйда булган күренештән имәнеп киттем. Гарипләр арбасына утырган ир-ат игътибарны җәлеп итәрлек иде шул. Өтер билгеседәй сыңар күзе шалшайган авызына кушылгандай тоела. Борын урынында ике олы тишек тырпаеп тора. Битләре тулы күкле кызыллы җиләр. Һәм утырган көенә һәйкәлдәй катып калган сын. Хәер, бу минутта минем халәтемне аңлатыр өчен дә, әлеге җан иясен тасвирлар өчен дә бу дөньяның сүз байлыгы җитмәс иде кебек. Улым ул минем, диде карчык ярты юлда уңайсызланып тукталып калуымны күргәч. Ширли ул. Әйдә, аргы якка үт. Хәсрәтенең күптәнге булуы, аңа кигән күлмәгедәй күнеккәнлеге күренеп торса да, карчыкның йөрәк җәрәхәтенең зурлыгын, кырыс тормышның аны сындырырга теләп сынавын, тик җиңә генә алмавын тоемларга мөмкин иде. Мин хуҗа күрсәткән караватның өске япмасын җыеп куйдым да, аның бер почмагына килеп утырдым. Шымлы ялгызлыктан, куркыныч билгесезлектән авыр иде миңа. Ичмасам китә дә алмадым, дип үкенеп тә куйдым. Буран көчәйгән, диде карчык керә-керешкә. Күрше Мөфлиханың морҗасы да күренми. Һәм ул алгы як ишектән башын тыгып миңа эндәште. Юлчы, чык әйдә, шәйләп алыйк. Мин кыярт-кыймас кына самавырлы өстәл янына елыштым. Безнең авылда самавыр калмады инде. Халык күптән чәйнеккә күчте. Менә мин ташлый алмадым. Чәйнек чәе ишемә төшми. Болай күңелле бит. Балалар үстергән чактагы кебек. Мәрхүмкәем әтиләре дә шулай ярата торган ие. Тыштан кырыс күренсә дә, карчык эчтән елмая иде. Самавыр җырлавы, тәрәзә артында буран улавы, бөтенесе бергә кушылды да, әллә нинди сәер бер халәт барлыкка китерде. Хуҗа чынаякларга чәй агыза-агыза кай тарафларга баруым белән кызыксынды. Мөлдерәмә 3 чынаяк чәйнең берсе минем алга күчте. Улында чәй ишертергә җыена микән, дип уйлап куйдым ишемнән генә. Чөнки таш сынның кыймылдый алуын күзаллау да мөмкин түгел иде. Әзрәк суынсын. Бал кашык белән ишертәм мин аңа, диде карчык уйларымны укыгандай. Шул мәлдә ишек шыгырдаганы ишетелде. Күрше керә бугай. Һәм ул урыныннан кузгалып,
сөйләнә-сөйләнә бусагага табан китте. Капканы җил ачмасын тагын. Кар тутырып куяр да, чыга алмый интегерсең. Ул барып өлгергәнче ишектән суык җил йөгереп керде. Без бу, әнкәй, диде яшь тавыш. Сезмени әле, минем балакаем кайткан лабаса. Ул кызчыкны күкрәгенә кысып шактый кымшанмый торды. Аннан, әйдәгез, үтегез, диде. Яшь хатын бусага төбенә кереп басты. Аның шәленә, мутон якалы зәңгәр пәлтәсенә ярма-ярма кар бөртекләре кунган иде. Шулай да тиз генә борылып, кызның өс-башын кагып алды. Шишендерергә булышты. Мизгел эчендә киемнәрендәге кар бөртекләре эреп тә беттеләр. Салкын тамчылар күз яшьләренә охшап калдылар. Хатын нигәдер бик моңсу иде. Авыр карашлары арбадагы иргә төбәлделәр. Ул аңардан күзләрен алмыйча гына сумкасын актарды. Бер пар җылы юк баш тартып чыгарды һәм түргә атлады. Кыенсынып кына, "Нихәл, Хәбибулла, буларны сиңа алып кайттым менә", диде. Кыз да күлмәк кесәсен капшады, аннан рәсемле кәгазь бите тартып алды һәм арбадагы ир алдына илтеп куйды. "Моны мин синең өчен ясадым", диде. Әбекәйенә дә шундый ук бүләк эләкте. Карчык сөенде, күзләре яшьләнде. Тик таш сын селкенмәде. Йөзендәге бер генә җыйды, бер генә җыерчыгы да кыймылдамады. "Кеше танымый шул бичара", диде карчык миңа таба борылып. Бу хәлне карап торуы авыр булганлыктан, урынымнан кубып, алгы якка кереп киттем. Әбекәй дә кузгалды, комганын эләктереп, йортка юнәлде. Ярым ачык ишектән хатынның сулык-сулык елаганы да, язмышын каһәрләве дә аерым ачык ишетелеп торды. "Мин бит башка җирдә елый алмыйм, Хәбибулла", диде ул. "Шушы бусаганы атлап чыгуга бәгырем ташка әйләнә. Җаным монда бит минем. Гәүдәм генә нидер эзли. Кичер син мине. Кичерә күр." "Әни, елама", диде кыз үпкәле тавыш белән. Кайткач, Таһир абый тагын "Күзләрең нигә шешенде?" дип сорар. Мин караватымнан кузгалып, ишекнең ябык ягындагы пыяласыннан бүлмәгә күз салдым. Башымнан янына чыгып валидол я булмаса сукыр кычыткан төнәтмәсе чиртәсеме соң дигән уй чагылып үтте. Тик кинәт гаҗәп бер күренештән тукталып калдым. Хатын бармаклары белән аралый ирнең чәчләрен сыйпый иде. Шул кадәр назлы үз итеп сыйпый иде ул, әмма таш сын өчен моның әһәмияте юк иде күрәсең. "Тагын елыйсыңмы?" Авазларга комган шылтыравы кушылды. Хатын дәшмәде. Кул сырты белән күзләрен, битен сөртте. "Кызым үскән бу юлы", диде карчык һәм кесәсеннән чыгарып төенләнгән кулъяулыгын чишә башлады. Тиеннәр чылтырауы авыр һаваны җиңеләйтеп җибәргәндәй булды. "Кая, кызыма хәер бирим әле?" Бала елмайды. Әбекәйнең муйныннан кочып алды. "Син безне онытма инде, балам. Җәйгә чыккач озак торырга кайт, яме?" "Ярар", диде кыз башын аскаеп. "Тик Таһир абыйның бер дә сезгә җибәрәсе килми шул. Көнләшәме?" "Белмим. Син аңа әйт. Мәеттән көнләшмиләр диген. Ул бит минем әтием диген." "Ярар", диде кыз авыр сулап. "Әйтермен." Хатын кинәт урыныннан кузгалды. "Без китик инде, әнкәй", диде. "Туктагыз, чәйне яңартып алыйк." Юк. Башка юлы иркенләп керербез. Я эзли башларлар." Ул ашыга-ашыга ишеккә юнәлде. Кыз аңа иярде. Бу очрашудан күңелдә бөтен дөньясын таш баскандай авырлык калды. Хуҗа да сөенә алмады кебек. Хәлне җиңеләйтмәк булып, мин өстәл янына чыгып утырдым. "Киленем бу минем", диде карчык. Хәбибулламның хатыны иде. Ул арба ягына ымлады. "Кияүгә чыгарга үзем ризалык бирдем. 2 тере мәет асрый алмам дип курыктым. Көчем җитмәс дип уйладым." Ике арада тынлык урнашты. Тынлыкны кысып,
Карчык теш арасыннан бер җөмлә сытып чыгарды. Хатын ирен, ир хатынын ташлый ала. Ана баланы ташлый алмый шул. Бу бала бары тик минеке генә. Шушы җөмләдә ниндидер көч тә, рухи зурлык та, иң тирән әрнү дә, иң авыр газап та бар иде. Кайда яшиләр соң хәзер? Шәһәрдә. Күптәнме? 4 ел була. Уртак балалары бар инде. Яшәсеннәр генә. Газапланмасын гына. Ул башын күтәреп, каршы яктагы стенага төбәлде. Анда рамешеннән безгә япь-яшь шибәр хатын белән әзмәвердәй ир карап тора икән. Урталарында Газиз нарасылары. Өчесенең дә йөзләреннән бәхет ташый. Киленегезнең күзләрен алыштырып куйганнар диярсең. Хәзер бигрәк моңсулар. Бер мизгел үзгәртте барысында. Карчык миңа моны үз башына төшкәннәр генә аңлый дигән кебегрәк караш ташлады да дәвам итте. Бу дөньяның бер мизгеле берәүләрне үтерә, берәүләрне яңадан тудыра ала. Күз күрми торып, без моңа ышанмыйбыз гына икән бит. Чыгып киткәндә нинди бәхетле иде. Матаена утырып, коштай очты балакаем. Күрше авылга килен белән оныкны алырга дип китте. Соң бит инде, әти-әнисе янында тагын берне кунсын, иртән яктыргач барып алыр идең дип калдым. Алардан башка өйдә ям юк әнкәй. Дөнья бушлыктан тора кебек диде. Ашыкты. Юлга шуер таш китереп аударган булганнар. Җәеп өлгермәгәннәр, караңгы төшкән. Менә шул. Сау сәламәт чыгып китте. Гарип ки алып кайттык. Ул тирән итеп күрсенде. Аңы да, хәтере дә юк хәзер. Мин эштән генә юату сүзләр эзләдем. Сүзләр табылмады. Бала ул ананыкы гына, диде карчык, янә тынлыкны бүлеп, һәм улына чәйнәп ит каптырды. Бал кашыктан авызына су салды. Ташсын хәрәкәтсез генә йотты. Мизгелләр. Язмышлар мизгелләрдән тора. Минем җанда гади авыл карчыгының ул үстергән ананың гади сүзләре олы хакыйкатькә үрелделәр. Хакыйкатьнең яман ачы була алуын да аңладым мин. Ашыгырга ярамый. Үзен узарга тырышканны дөнья яратмый. Дигән иде ул бая сабыр гына. Әле дә сабыр гына улы янында үрә килә. Мондый тынгысыз кичтә әлеге сабырлык сәйрерәк тә тоела. Урамда буран, тәрәзәләргә ябышып эт өргән тавышлар чыгара. Мурҗа тишегенә кереп улый. Җиледә булышчы, өйнең җылысын суыра. Иртәгә язачак, диде карчык. Радиодан шулай диделәр. Мин уйларымнан арынырга теләп тәрәзә янына килдем. Тоташ хәрәкәттән торган салкын дөньяга күз салдым. Шунда олы һәм кичкенә ике шәүләнең караңгы өермә эченә кереп югалганын күрдем. Дөрес әйтмәгәннәрдер. Бер дә басылырга охшамаган әле бу дидем, һич исе китмәгән кешедәй бүлмәгә табан борылып. Радиодан әйткәч, басылыр, диде карчык. Анда кые өстен ачык калдырмаганнармы? Япканнар. Ул көзге яфракта юка арык гәүдәсен нык тотып, ирне арбасыннан күтәреп алды да түрдәге караватка табан атлады. Күтәрешим, дидем мин якын килеп. Кит. Юлдан кит. Мин өйрәнгән инде. Я берәр җирен авырттырысың. Аның кырыслыгыннан бераз шомланып та куйдым. Чөнки ул бу мизгелдә баласын якларга әзерләнгән ана арысланга охшап калган иде.
Сүзсез генә читкә борылдым. Шул мәлдә үземдә ниндидер көч пәйда булуын сиздем. Нигәдер менә хәзер, шушы минутта чыгып китсәм дә, бу дөньяның караңгы бураны мине адаштыра алмас кебек тоелды. Укыды Рәмзия Гарифуллина.